Яңалыклар чыгарылыш үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. Төнлә Зәп бистәсендә көчле шартлау яңгырады. Автосервиста машина янган. Юл һәлакәтеннән соң ярым вакыт үткән. Иминет акчасын алып булырмы? Галиәсгар Камал театр артистлары шәһәр тарихы музеенда аларның тәэсирләрен индек. Бу хакта Римма Әхмәтова. Төнлә Зәп бистәсендә көчле шартлау яңгырады. Төзелеш базарында гаражда шартлау булган урынга тиз арада янгын сөндерүчеләр килде. Напротив дома 1923 взорвался строительный рынок. Точно я не знаю, что, но вон там внутри все горит. Шахидлар шулай сөйли, коткаручыларга хәбәр 11:20 минутта килеп ирешә. Янгын сөндерүчеләр һәм коткаручылар урында иртәнге 6 яртыга кадәр эшләде. По приезду было обнаружено горение автосервиса на площади 10 квадратов. И также было от взрыва разброшена часть конструкции здания. Бүген шартлау булган урында көне буе җимерекләрне җыйдылар. Кыйбылчыклар дистәләрчә метрга таралган. Шартлау шул кадәр көчле була, якында урнашкан машиналарга да зыян килә. Я здесь рядом живу просто. Где-то часов около 11, по-моему. Тряхануло хорошенько. Ну и все. На балкон вышел, смотрю, здесь дым. Такого-то открытого огня большого сильного не было. Вакыйга урынында белгечләр эшләде, килеп чыккан очракның сәбәпчесе газ баллоны дип фаразлыйлар. Баллон старый, видно. Срок годности, я уверен, скорее всего, давно прошел. Естественно, каждые 2 года должны проводиться, не проводился, потому что нету, значит, табличек на баллоне. То есть это вот, как она машина-то ездила, непонятно. Гаражда булган ират ашыгыч ярдәм күрсәтү хастаханәсенә озатыла. Аның сүзләренчә, ул газ исе чыга башлагач, капканы ачарга тели, шул вакытта шартлау яңгырый. Шартлауның сәбәпләрен тикшерү ачыклаячак. Гүзәл Шахапова, Константин Величко, Яңалыклар. Юл һәлакәте ел ярым элек булган, шәһәрдәшебез иминет акчасын әле дә кайтара алмый. 2016 елның 8 октябрендә аның автомобиленә икенче машина килеп бәрелә. Хатын-кыз белдерүенчә, руль артындагы ир-ат һәм пассажиры алкоголь кулланган була. Иминет акчасын алуга караганда, әлеге ир-атны җавапка тарту мөһимрәк ди зыян күрүче. Җавапсыз ир-ат башка юл һәлакәтендә катнашучыларның сәламәтлегенә дә зыян салырга мөмкин дип борчыла ул. Эльвира Якфарова иртәнге 6-да машинада баласы белән бара. Көтмәгәндә артына икенче автомобиль килеп бәрелә. Зыян салучының машина номерларын истә калдыралар, әмма бу мәгълүмат аның шәхесен ачыкларга ярдәм итми. Юхидидан белешмә алмыйча, иминет компаниясе зыянны каплый алмый. Машину не отремонтировала, ущерб нанесли порядка 40 тысяч, надо ремонтировать. Вот и все. И с этого момента, с октября месяца, я не могу не отремонтировать, потому что денег у меня нет, и виновника найти не могут. Они говорят, без справки мы ничего сделать не можем, потому что виновник не найден, он не установлен, и, соответственно, вторая часть справки, она не заполнена. Они ссылаются на то, что виновника нет, выплаты они сделать не могут, потому что нет страховой компании виновника. Поэтому вот получается такой вот замкнутый круг. Автоюристларга мондый проблемалар белән еш мөрәҗәгать итәләр. ОСАГО полисы буенча иминет компаниясына мөрәҗәгать иткәндә, Юхидидан да гаепленә административ җаваплылыкка тарту турында белешмә алырга кирәк. То есть такое лицо должно быть установлено, вина его должна быть доказана и вынесен соответствующий акт. Кодекс Российской Федерации об административных правонарушениях гласит, что постановление об административном правонарушении не может быть вынесено по истечении 2 месяцев с момента совершения административного правонарушения. Гаеплене эзләү белән Юхиди шөгыльләнә, әмма закон буенча бирелгән 2 ай нәтиҗә бирми. Бүген шәһәрдәшебез һәлакәт турында мәгълүматларны торгызыр өчен тагын бер тапкыр инспекциягә мөрәҗәгать итте. Киләчәктә Эльвира Якфарова судка барырга ниятли. Узган елда Юхидида 2000-гә якын һәлакәт теркәлгән. Шуларның 440-ы ачыкланган. Гүзәл Шахапова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Бүген Чаллы Татар дәүләт драма театрында премьера. Бу минутларда драматург Туфан Миңнуллинның «Хушыгыз» спектакле бара. Кичә театрда 3 актрисаның бенефисы булды. Алар Чаллы театрына нәкъ моннан 25 ел элек язның 1 көнендә килгәннәр. Һәм менә ширек гасыр безнең шәһәрдәшләребезгә тугрылыклы хезмәт итәләр. Кемнәр икән ул сәхнә йолдызлары? Алдагы материалда. 25 ел гомер узган да киткән. Әле бүгенгедәй күз алдымда. Алсу Хабетдинова, Миләүшә Имамова, Чулпан Садыкова. Алар 25 ел Чаллы тамашачысы белән. Көлдерәләр, елаталар, уйга салалар. 90-нчы елда Казан театр училищесын тәмамлап килгән кызлар бүген Чаллы театрының әйдәп баручы төп көче.
Алар үшісі де, бүгінгі күнде біздің қарап тұрған жауһарларыбыз сәхнә ұсталары. Татарстанның атказанган артистлары үшісі. Жылы сүзләр, чәчәк бәйләмнәре, алкышлар бүгін барсы да аларга. Бу еллар эчендә күпме рольләр башкарылган, күпме иҗат ителгән, алда яңалары көтә. Шын артист өчен рольнең иресе вагы юк. Һәр кайсына күңел җылыңны биреп, тамашачы хузурына лаеклы итеп чыгарырга кирәк. Балалар спектаклендә уйнарга бик яратам мин, чөнки балалар алар сәхнәдә булган вакыйганы чынлап торып, чын итеп кабул итеп, синең белән бергә сөенеп, синең белән бергә елап, синең белән бергә уйнап утыралар. Чулпан Садыкова, Алсу Хабетдинова һәм Миләүшә Имамова әле бүгенге көнгә кадәр җилкәне җилкәгә терәп, кулга кул тотынып, ахирәтләр, коллегалар, дуслар, курсташлар булып, Аллага шөкер бергә эшлибез. 25 ел, 25 көн кебек узды ди кызлар. Алар сәхнәдә дә, тормышта да иңгә-иң. Студент дуслыгы бу көнгә кадәр нык, хыяллары уртак. Минемчә әле безнең әле барысы да алды, әле унисе рольләре бездә алды. Әле кызлар белән балалар үстереп, аларны өйләндереп, кияүгә биреп, оныклар тәрбия, әле минемчә менә барысы да алды әле. Сәхнәдә Киев алгы спектакле бара. Ул репертуарга 1 мартка махсус куелган. Чөнки анда юбиляр актрисаларның өчесе дә катнаша. Бүген аларның Чаллы театрына аяк басуларына 25 ел. Рим Әхмәтова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Бүген Галиәскәр Камал Татар дәүләт академия театрының Чаллыдагы гастрольләре төгәлләнә. Хәзерге вакытта КамАЗ мәдәният сараенда Зөлфәт Хәкимнең Килә ява комедиясе бара. Камаллылар бездә нибары 5 көн генә булды, әмма программалары бик тыгыз иде. 5 спектакль, экскурсиялар һәм очрашулар. Иртән артистлар шәһәр тарихы музее белән таныштылар. Бу хакта тулырак Рим Әхмәтова. Быел шәһәр тарихы музееның бу бинага күчүенә 10 ел, ә музейның үзенә 45 ел тула. Тагын бер тарихи вакыйга бүген бирегә беренче мәртәбә Галиәскәр Камал театры артистлары килде. Бу безнең шушындый беренче очрашу, әле алга таба иҗади хезмәттәшлеккә наклы нигез булып тора. Шуңа күрә бүген без сезгә рәхәтләнеп бик теләп Чаллы тарихын, Чаллы каласының бүгенгесе турында сөйләп, аңлатып күрсәтеп китәрбез. Экскурсия 1 сәгатькә якын дәвам итте. Кунаклар Чаллы тарихы турында яңа мәгълүматлар белделәр. Күпләр яңа Камашәһәр дип кенә уйлаган төбәкнең ел язмасы Болгар җырларына ук барып тоташа бит. Бу кайберәүләр өчен ачыш булды. Әмма Луара ханым ата-анасы шушы яклардан булгач, Чаллыны тарихи ватаны дип саный. Минем бабаларымның бабалары яшәгән җир, ничек барлыкка килгән, бөтен чырларда менә бик эчтәлекле экскурсия бара. Шуңа күрә миңа бу бик кызыклы. Кунаклар шәһәрнең атамасы белән аерым кызыксындылар. Аңа кем нигез салган һәм ни өчен Чаллы дип исем биргән? Чаллы бит ул бик күп җирләрдә менә Чаллы, тәп Чаллы. Казаклар Чаллысы менә безнең Балык бистәсе якларында. Ни өчен менә Чаллы еш телгә алына. Һәрбер җирдә Чаллы менә яр Чаллы сезнеке. Бар менә бездә тәп Чаллы ханлыгы булган диләр. Тәберде Чаллысы инде ул. Бүген көндә музейда 53 меңгә якын экспонат исәпленә, елга уртача 66 мең кеше килә. Камал артистлары үрнәгендә шәһәр коллективларда туган як тарихы белән ныграк кызыксына башласын иде. Бик зур эш башкарганнар, сүз дә юк. Музей хезмәткәрләренә мин һәр вакыт рәхмәтлемен. Ни өчен әйтәм бит? Аларда безнең милли рух саклана. Алар безнең милләтебезнең кем икәнен аңлатырга тырышалар. Камал театры белән музейның хезмәттәшлеге дәвамлы булачак. Тиздән бирле күмәк театраль күргәзмә ясарга исәплиләр. Рим Әхмәтова, Элдар Шайдуллин, Яңалыклар. Бу сезгә искрәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезгә күңелле яллар теләп сау булашам. Исән-имин булыгыз. Государственный ансамбль танца «Марий Эл». 20 марта – Елабуга, 21 – Набережные Челны, 22 – Менделеевск. Весенний подарок от гипермаркетов Эссен для милых дам. С 6 по 8 марта скидка 10% на все. Всем покупательницам прекрасного пола. Скидка предоставляется на кассе при единовременной покупке от 1000 рублей. Подробные условия акции уточняйте на стойке информации.